Алдагы матур котлау сәләме яңа Терешка авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен яңа Земница авылында туып үскән милләттәшебез Файзуллина Розалия Тәүфик кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Наил Камилевич, уллары Ринат һәм Раил котлыйлар. Яраткан хатыным. Исеме җисеменә туры китерелеп, Роза гөле дип бушка кушылмаган сиңа. Дөрестән дә, син иң гүзәл шәшкәдәй минем гомеремне бизәп, аңа аеруча матур тәм һәм төс керттең. Гомерләрнең байтак өлешен без икәү бергә атлыйбыз. Хатын белән ир генә түгел, әллә ничек якын кешеләр булдык бер-беребезгә. Вакыт узып, гомерләр алга атлаган саен, синең кадерең нык арта бара. Мин беләм, газиз хатынымнан да матуррак, анардан да гүзәлрәк кеше бу дөньяда юктыр. Раббым безнең мәхәббәтне гомерле итсен, гаиләбезне имин һәм тыныч кылсын. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. Ике балабызны да үстереп, гомер матурына җиткәнбез. Һәр балага үз әнисе кадерле була диләр. Менә инде безнең өчен дә әниебез иң матуры, иң акыллысы, иң тырышы, иң уңганы, иң сабыры булып тора. Әниебез безнең өчен яшәү чыганагы. Ул безнең шул кадәр сабыр. Әниебез, без синең туган көнеңдә күз яшьләреңне киптерер идек. Рәхмәт сиңа кадерлебез, бар җылыңны безгә бүләк иткәнең өчен. Син безнең олы хәрефтән фәрештәбез. Раббым синең картлык көннәреңне тыныч итсен. Без сине үлеп яратабыз һәм алдыңда бар яхшылыгың өчен түбән генә башыңны иябез. Бүген бездә нинди бәйрәм? Туган көне әнинең. Бу дөньяда иң кадерле якын кешем ул минем. Әткәйебез белән алар тормыш юлын үтәләр. Үз тырышлыклары белән шушы көнгә җитәләр. Балаларга көне-төне яшиләр сөенешеп, шатлыкларны уртаклашып, кайгыларны бүлешеп. Бу дөньяда иң кадерле кешем син безнең әни. Яныбызда булган чакта кирәк түгел әллә ни. Синең пешергән ризыклар дөньяда иң тәмлесе. Синең янда узган көннәр бар көннәрдән ямьлесе. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан аермасын. Парлы канатларыңнан Ходаем кайырмасын. Әти белән авырмыйча, язсын узак яшәргә. Бер-берегезне кадерләп, хөрмәт белән дәшәргә. Кадерле Розалия Тәүфиковна, шын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылабыз һәм гаиләгез юллаган матур җырны бүләккә тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Sин ayım, sin minim yürek mayım. Yaşar için ilham alamin sinden canı kayım. Sin kıyaşım, sin ayım, sin minim yürek mayım. Yaşar için ilham alamin sinden canı kayım. Sin yanlarım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim süyüme kabet varım. Sin yanlarım, sin karım, sin birden birim parım. Sin bulmazsan bilmezsiydim süyüme kabet varım. Hey! Sin şeylerim, sin közüm, sin süykümlü hem tözüm. Senin için tanlar bulup attar idim min özüm. Sin şeylerim, sin
senin için süyü məhəbbət nazım. Sen kışlarım, sen yazım, sen benim ağlı sazım. Senin için süyü məhəbbət nazım. Sen yangırım, sen qarım, sen birden birim parım. Sen bulmasan bilməsinim süyü məhəbbət barım. Sen yangırım, sen qarım, sen birden birim parım. Sen bulmasan bilməsinim süyü məhəbbət barım. Sen yangırım, sen qarım, sen birden birim parım. Sen bulmasan bilməsinim süyü məhəbbət barım. Sen yangırım,